Фестивальның асылы халыкларның бай милли мәдәни мирасын тәкъдим итү, шушы төрлелек аша бердәмлекне күрсәтү. Зиядә башланган вакыйгада бүген Инзилә Хөсәенова да катнашты. Монда миллилек тә, горыф-гадәтләр дә бар, халыкның рухи хәзинәсе дә чагылыш тапкан. Сәхнәдә Россиянең төрле төбәкләреннән килгән фольклор ансамбльләр чыгыш ясый. Барысы да милли киемнәрдән. Россиянең рухи бердәмлеге дөньяга юллама фестивален ачарга утрауга Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев килде һәм сәхнәдәге кунакларга кушылды. Көне салкынча булса да, килгәннәре өчен һәркемгә рәхмәтен җиткерде. Иң мөһиме үзара татулык һәм тынычлык ди ул. Бу фестиваль безнең төрлелекне күрсәтә һәм бердәмлекне дәлилли. Нинди генә шартлар булмасын, туган җирне бигрәк тә яратырга, авырлык булса түзәргә, шулай иттереп киләчәктә дөресен әйткәндә әле тагын да матуррак итеп яшәргә мөмкинлекләр бар и булачак. Чөнки тулайым алганда республикабыз эшли, алга бара, сезнең белән булдырабыз. Сәхнәдән ерак түгел балалар өчен дә мәйданчык булдырылган. Биредә әйлән-бәйлән уйнап, күңел ачалар. Шулай рус халкының әкият геройлары белән фотога да төшәргә була. Һәм менә монда якында гына кыр үләннәреннән тәкъия үрергә өйрәтәләр һәм шулай ук төрле бизәкләр төшереп, рус халкының милли баш киеме булган кокошникларны да ясап карарга була. Минтимер Шәймиев бәйрәм мәйданчыкларын карап чыкты. Ул килгәндә балалар халык уеннарында катнаша иде. Какой класс? 5. Тройки исправил? Ул һәммәсе белән кул биреп исәнләште, аерым-аерым аралашты. Крылья посадил деталь. Это же дети делали, да. Дети вместе с родителями делали. Монда килгән туристлар 16-нчы гасырдан алып бүгенге көнгә кадәр архитектура, сынлы сәнгать, фольклор, музыка үрнәкләре, халык һөнәрчелеге белән танышачак. Фестивальнең һәр көне аерым бер чорга багышлана. Россиянең төрле төбәкләреннән килгән 12 хор чыгыш ясаячак, чит ил ансамбльләре булачак. Балаларга аерым программа әзерләнгән. Все посвящено тому, что халкыбызның элеккедән килгән күмәк уеннарында катнашып, милли костюмнарын киеп карап, горыф-гадәтләр һәм юлларыбыз белән танышырга була. Яшь буын шушы үрнәктә тәрбияләнеп үссен иде. Зия Утрау шәһәрендә ЮНЕСКОның бөтен дөнья мирасы булып танылган тарихи һәйкәлләр бар. Бер ел эчендә чиркәү һәм музейларны карарга 1 700 000 артык кеше килгән. Минтимер Шәймиев бүген туристлар маршруты буенча йөрде. Фестиваль 26-сыннан 28-нә кадәр Зиядә уза, 16 августтан Болгарга күчәчәк. Монда исә ачык һавада Кара Пулат операсын башкарачаклар. Ул 2 ел элек Минтимер Шәймиев тәкъдиме белән куелган иде. Камера хорының концерты әзерләнә. Этник төркемнәр чыгыш ясаячак. Шул рәвешле Яңарыш фонды тагын бер кат тарихи мирасыбызның төрлелеген һәм байлыгын күрсәтә. Инзилә Хөсәенова, Данил Филатов, Яңа гасыр.